Мына шушы яңа төзелгән узба урынында элеке мәдәни мирас объекты булган иде. Хәзер исә ялтырап торган бүрәнә йорт, аны участок хуҗасы Татьяна Мусина төзеткән. Мәдәни мирас объекты саналган йорт урынында хәзерге вакытта менә шушындый бер катлы агач йорт тора анарга инде. Адресын да биргән әрәмә тәрәзәләренә караганда, хәзерге вакытта әле биредә беркем дә яшәми. Яшәми генә түгел, аны шулай яңа килеш сүттерергә дә мөмкиннәр. Районның башкарма комитеты шундый гариза белән судка мөрәҗәгать иткән. Последующем информация дошла до исполнительного комитета. Мәгълүмәт башкарма комитетка барып җиткәч, без әлеге объект үз белдеге белән төзелгән корылма дип тану өчен судка гариза яздык, аны сүттерергә сорадык. Чистай суды февраль башында шәһәрнең шикаятын канәгатьләндерә. Хуҗага 6 ай эчендә йортны сүтергә кушыла. Эш шунда ки, бу участоктагы элеккеге йорт республика дәрәҗәсендәге мәдәни мирас объекты саналган, һәм аны сүтергә ярамый иде, диләр һәйкәлләрне саклаучы оешма вәкилләре. Здесь с 1941 по 43. Монда 1941-дән 43 елга кадәр язучы Константин Федин гаиләсе яшәгән. 1942 елда җәен танылган язучы Вера Инбер кызы Жанна Гаузнерда торган. Получал информацию о том, что этот дом является объектом культурного наследия республиканского значения. Чыннан да Мусина йортның статусы турында белгәнме? Ул белгән икән, нишләп күзәтчелек оешмалары аны сүтергә мөмкинлек биргән? 2 ел элек тарихи йортны җимергән вакытта безнең иҗат төркеме әлеге хәлләрне бәя иткән иде инде. Ул чакта Татьяна Мусина йортны торгызырга теләвен җиткерде. Күзәтчелек органнары сүткәнне күрмидә калганнар ди. Тик ни өчен бу очракта ул урында яңа йорт төзүгә юл куйганнар һәм комитет белән Мусина арасында нинди законлы килешү булган, әллә булмаганмы? Чистай шәһәр суды карары белән Мусина административ җаваплылыкка тартылды. Ул мәдәни мирас объектын юкка чыгару мәддәсе буенча гаепле дип табылды һәм административ штраф түләде. Хәзер безнең арада бернинди гражданлык хукукый килешүе юк. Я считаю, это все-таки незаконные действия. Мин сатып алганда ул йортта тарихилыгының әсәре дә калмаган иде, дип белдерә Татьяна Мусина. Я хочу обжаловать, конечно, решение суда. Миңа әлеге йортта чикләүләр барлыгы турында мәгълүматны штраф түләгәннән соң 1 ел үткәч кенә бирделәр. Анда тарихи йортны ничек сакларга тиешлеге язылган иде. Булмаган йортка аны ничек рәсмиләштерим? Шуңа суд карары белән килешмим. Яңа күршеләре дә аның сүзләре белән килешә. Янәсе йортны барыбер беркем сакламаган, төзекләндермәгән. Они любители были выпить. Элекеге хуҗалар эчәргә ярата иде. Шунда үлделәр дә. Заманында пычраклыктан йорт эченә керергә куркыныч иде. Әле ярый, яңаны төзеп куйдылар. Татьяна Мусина хәзер суд карары белән килешмичә арбитраж судка мөрәҗәгать итәргә җыена. Әни өчен һәйкәлләр күз алдында җуела дигән сорау һаман ачык кала. Чистайдан Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.